Türkiye башкаласында 13 сәгать исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 15 июль шәршәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең милли спортчылары һәм газета язмаларын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Türkiye il başı Recep Tayyip Erdoğan 15 июль демократия һәм милли бердәмлек көне уңаеннан 15 июль Төркия гасырының бәйсезлек декларациясе исемле мәкалә язды. Эрдоğan 15 июль мәкерле түнтәрелеш омтылышы уңышсыз булган көн генә түгел, халкыбыз үз ихтиярын, демократиясын һәм бәйсезлеген саклап калган, тарихка алтын хәрефләр белән язылган зур демократия җиңүе булып тора диде. Газетларда басылган мәкаләне ил башы түбәндәге юллар белән башлап җибәрде. Бөек халык тарих агышын үзгәртеп, үз бәйсезлеге һәм киләчәге өчен гомере кыйммәтенә көрәшкән ул шомлы төннән соң нәкъ 10 ел узды. 15 июль мәкерле түнтәрелеш омтылышы уңышсыз булган көн генә түгел, милләтебез үз ихтиярын, демократиясын һәм бәйсезлеген саклап калган, тарихка алтын хәрефләр белән язылган зур демократия җиңүе булып тора. Ул төнне безнең асыл милләтебез бәйсезлек сугышындагы кебек үк ватаныбызга бәреп керергә тырышкан империалистларга һәм аларның хезмәттәшләренә тарихтагы иң зур сабакларның берсен бирде. Милләтебезгә мөрәҗәгать итүебез газиз халкыбызның демократик аек акылына, зирәклегенә һәм батырлыгына булган ышанычыбызның чагылышы иде. Шөкерләр булсын, халкыбыз бу ышанычны югалтмады. Ул тагын бер тапкыр үзенең бәйсезлеге һәм киләчәген саклап калды. Ул төнне халкыбыз үз ихтиярына тагылачак чылбырларны өзде. Опека һәм хыянәт богауларын алып ташлады. Төркия алдындагы киртәләрне берәм-берәм җимерде. Ул төнне 253 ватандашыбыз шәһид булды. 2000-нән артык кардәшебез яраланды. Бу саннарның һәрберсе ватанны, байракны һәм милли ихтиярны яклау өчен күрсәтелгән фидакарьлек, батырлык һәм каһарманлык дәлиле дип язды Эрдоğan үз мәкаләсендә. Türkiye Тышкы эшләр министры Хакан Фидан Украинага 2 көнлек сәфәр ясыячак. Тышкы эшләр министрлыгы чыганакларыннан алынган мәгълүматкә күрә, министр Фиданның сәфәре кысаларында Украина дәүләт башлыгы Владимир Зеленский тарафыннан кабул ителүе һәм Украина Тышкы эшләр министры Андрей Сибига белән беррәттән башка югары дәрәҗәле рәсми затлар белән дә очрашу уздыруы планлаштырыла. Министр Фиданның очрашуларда Төркия Украина мөнәсәбәтләренең икътисад, энергетика һәм саклану белән бергә һәр өлкәдә тагын да үстерелү һәм ике ил арасындагы стратегик партнерлыкның тирәнәйтелүе өчен ясалачак уртак адымнар белән бәйле фикер алышуы көтелә. Төркиянең Украинаның бәйсезлегенә, мөстәкыйльлегенә һәм җир бөтенлегенә күрсәткән ярдәмен, Украинага һәр өлкәдә һәм платформада ясалган ярдәмнәрне дә телгә алып раслаячак министр Фиданның Украинада гадел һәм даими тынычлыкның тәэмин ителүенә юнәлтелгән дипломатик тырышлыкларның дәвам итүенең мөһимлегенә игътибар җәлеп итү һәм Төркиянең Украина һәм Русияны сөйләшү өстәле тирәсендә яңадан очраштырырга әзер булуын белдерүе күзаллана. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Он 15 июль демократия һәм милли бердәмлек көне. Мөхтәрәм тыңлаучылар, 10 ел элек 2016 елның 15 июль көнне Төркия хаин түнтәрелеш омтылышы белән каршы калды. ФЕТО исемле террор оешмасы төрек кораллы көчләренә үтеп кергән төркемнәрне кулланып, дәүләтебезгә һәм дәүләтебезне вәкиллек иткән кыйммәтләргә каршы хаин һөҗүм керешүен ясады. Илбашы көллияте, Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе бомбаланды. ТРТ Төркия телерадиокомпаниясе белән бергә күп санды дәүләт оешмасы түнтәрелешчеләр тарафыннан басып алынырга тырышылды. Анкара һәм Истанбул күкләрендә хәрби очкычлар белән, урамнарда танклар белән безгә
yonadılar. Halkыбыз bu vaziyatga betaraf kalmadı. Elbette minlerce vatandaşыбыз devlet başlığının çakırığı bilen de dönteriliş umtuluşun tutkarlığı için şehir meydanlarında, uramlarda jıyıldı. Canın fida etip tanklarının olduna bastı. Buralaklardan oşulgan utka karşı durdu. Marşa tarihten bik es görüngen karşılık көрсетіп, vatanın, devletin, demokratiyini sakladı. Halықтағы tevekkellik yardımında devletimiz dönteriliş umtuluşun oңышлы rəvişdə tutkarladı. Bunun için 253 şəhid verildi. Yüzlerce kişi gazi buldu. 13 iyul günü demokratiya jеңуінің simvoluna aylandı. Şəhidlərimizni hem gazilərimizni rahmet sözleri hem hürmet bilen esga alabız. Моннан нәқ 10 ел элек, 2016 елның 15 июль көне Түркия үз тарихындағы ең қараңғы түндерінің бірсін кечірді. Фето террорчылары милләтнең құралын милләтнең үзенә каршы бұрдылар. Ләкин алар исәпкә алмаган бір нәрсә бар иде. Түрк милләтенең какшамас ихтияры. Хәзер без шул тарихи төннең хронологиясын сәгать сайын, минут сайын яңадан карап чыгабыз. Мәгълүмат, документлар һәм онытылмаслык батырлыклары белән. Җомга көнне сәгать кичке 9:30-да башкала Анкарадагы гомум штабтан атыш тавышлары ишетелде. Нәрсә булганын аңларга тырышкан кешеләр күккә карадылар. Дөнтерилишчеләр контролендәге F-16 очкычлары халыкны куркыту өчен Анкара өстеннән түбән оча башлаган иде. Хәбәрләр долкын кебек таралды. Дөнтерилиш омтылышы игълан ителүгә башкалы халкы гомум штаб каршында курыкмыйча җыела башлады. Ләкин террорчылар рәхимсез иде. Фетошчы отыручылар кулланган бурылактан демократия өчен урамга чыккан гаепсез кешеләргә пулялар яуды. Оннан соңгы сәгатьләрдә гомум штаб башлыгы Хулуси Акар һәм югары дәрәҗәдәге командирлар дөнтерилишчеләр тарафыннан буралак белән билгесез урынга алып китилде. Шул ук мизгелдә бөтен күзләр Истанбулга юнәлде. Анкара гына түгел, Истанбулда нишанга алынды. Илне хаоска этәргә теләгән фето террорчылары соңыннан исеме 15 июль шәһидләр күпере дип үзгәртеләчәк Басуар күпере белән Фатих Султан Мәхмәд күперен танклар белән транспорт хәрәкәтенә ябып куйдылар. Дәүләт бу фетнәгә каршы рәсми белдерүне тиз арада чыгарды. Сәгать 23:02-дә баш министр Бинали Йылдырым камералары каршында иде. Дөресен әйткәндә, без дөнтерилиш омтылышын күрәбез. Армия эчендә буйрук команда кысасыннан чыгып эш итүче кайбер кешеләрнең канунсыз гамәле бу. Бу белдерүдән берничә минуттан соң сәгать 23:18-дә дөнтерилишне оештыручылар Анкараның Гөлбашы илчәсенә районына беренче бомбаларын ташладылар. Именлек авиация департаментына хыянатчыл һөҗүм ясалды. 16 июльнең 1 минутларында исә күзле хезмәтенең үзәге нишан итеп алынды. Буралаклар Иде мәхәлләдәге Милли күзләү оешмасы шәһәрчегенә ут ачты. Ләкин Милли күзләү оешмасы хезмәткәрләре бирелмәде. Кулларындагы кораллары белән шул ук мизгелдә җавап кайтардылар. Бер үк сәгатьләрдә бер төркем униформалы террорчы ТРТ Төркия телерадио компаниясе коридорларында иде. Милләтнең экранын тавышсыз калдырга теләде.
ТРТ хезмәткәрләрен тотык итеп алып, теле-радио компанияга кирип чыгуларны ябып куйды. Илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган ул чакта гаиләсе белән бергә Мармариста иде. Сәгать 00:24-тә телефоны белән видео шалтырату программасы аша турыдан-туры эфирга кушылды. Бу тарихи чакыру төннең барышын тулысынча үзгәртте. Илбашы халыкка шушы сүзләре белән мөрәҗәгать итте. Милләтебезне, вилаятләребезнең мәйданнарына чакырам, аэропортларга чакырам һәм милләт буларак мәйданнарда һәм аэропортларда җыелыйк һәм шул ашчылык төркеме танклары белән килеп, нәрсә кылсалар халыкка анда башкарып карасыннар. Мин бер кашанда халык көчендән дә зуррак көч танымадым. Бу чакыруга җавап итеп, миллионлаган кеше урамнарга чыкты. Сәгать 00:56-да Анкара иминлек мөдирлеге бомбаланды. Дәүләтнең бөтен иминлек уешмалары һәм стратегик урыннары нишан итеп алынды. Анкара гөлбашындагы Түрксат шәһәрчегедә ул караңгы төндә бомбаларның тәмәгендә булган башка бер мөһим урын иде. Һәм сәгать төнге 2:18 төнтәрелеш омтылышының бу илнең язмышын үзгәрткән борылыш мизгеле. Махсус көчләр командалыгында нәүбәттә булган өлкән сержант Өмәр Харистемир ахыр чиктә шәһидлеккә китерәчәген белеп, үзенә бирелгән буйрыкны кабул итте. Ул төнтәрелешче генерал Сәмих Тәрзине штабка кирер алдыннан атып үтерде һәм шунда үзе шәһид китте. Икенче көчле шартлау төнге 2:20-дә Гөлбашы якларында яңгырады. Төнтәрелешчеләр кулга төшергән реактив учкычлар белән Гөлбашындагы махсус хәрәкәт департаментына һөҗүм итте. Дистәләгән каһарман полиция хезмәткәребез шәһид китте. Ниһаять, алар хәтта милли ихтиярның гәүдәләнеше булган Төркиянең Бөек Милләт Мәҗлесендә нишан итеп алдылар. Хәрби учкычлар милли ихтиярның үзәгенә бомбалар яудырганда, халык ышанычлары парламентның Гомум шурасында демократия өчен курыкмыйча сак астында тордылар. Сәгать 3:20-дә Илбашы Эрдоган Мармаристан Истанбул Ататürk һава мәйданына килеп җитте һәм аны каршы алырга килгән меңләгән ватандаш алдында чыгыш ясады. Бу гамәл хыянат хәрәкәте, бу баш күтәрү хәрәкәте һәм илгә каршы бу хыянат өчен бик зур бәя түләчәкләр. Моны алдан ук әйтеп куям. Сәгать 6:19 иде. Таң әкренләп ата башлады. Төркиянең күп почмакларында ватандашларның батырларча каршылык күрсәтү аркасында төнтәрелешчеләрнең явыз планы җимерелде. Оттырачакларын аңлап, фетошчылар соңгы адымнарын ясап, Илбашы күлләсе тирәсен бомбага тоттылар. Хыянатчыларның дәүләт төнтәрелешедә омтылышы 24 сәгать эчендә тулысынча бозылды. Сәгать 6:40-да 15 июль шәһидләр күберендә төнтәрелешчеләрнең коралларын ташлап бирелә башлавы турында хәбәр таралды. Кулга алулар саны тиз артты. Хөкем чыгару, хәрби һәм полиция органнарында йөзләгән кеше эштән алынды. Сәгать 8:26-да Акынчы базасында тотылган Гомум штаб башлыгы Хулиси Акар Буралак белән Чанкая утарына килде. Шул ук минутларда жандармерия Гомум командалыгы да төнтәрелешче фето террорчыларынан тулысынча чистартылды. Демократия каһарманнарының каршылык күрсәтүе җиңү белән тамамланды. Баш министр Бинали Йылдырым сәгать 12:57-дә камералар алдына чыкты һәм төнтәрелеш омтылышының тулысынча бастырылуы турындагы шатлыклы хәбәрне игълан итте. Ул караңгы төндә
Түркия өзінің 253 улы һәм кызын шәһид итеп югалтты. 2000-нән күбрәк демократия каһарманыбыз яраланды һәм гази ветеран дәрәҗәсенә иреште. Мәкерле төнтерелеш омтылышы сөекле халкыбызның үз гомерләре бәрабәренә күрсәткән каршылыклары аркасында 24 сәгать эчендә контрольгә алынды. Таң ату белән караңгы төннән демократия һәм халык ихтияры җиңде. 15 июльнең 10 еллыгында без барлык шәһидләребезне Аллаһның ярлыкавы шәфкать белән, газиләребезне, ветераннарыбызны рәхмәт сүзләре белән искә алабыз. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanıqızda. Газзе ачлык шартларында ныклык, ихтияр көче һәм кешелеклелек. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Газзе ачлык шартларында ныклык, ихтияр көче һәм кешелек тапшыру төзмәбезнең узган чыгарылышында Газзедәге яшьләрне идеология кысаларында карадык. Бүгенге чыгарылышта исә ватан төшенчәсе турында сүз алып барабыз. Нәрсә ул ватан? Ватан карталарда шикләре сызылган җир кисәге генә түгел. Ватан кеше беренче сүзен әйткән, беренче адымын ясаган, шатлыклары һәм кайгылары белән уртаклашкан урын. Ул ананың бишек җыры, баланың уены, гаскәрнең сакта торуы, шәһид хатирәсе. Ватан җир, ләкин гади җир түгел. Ул милләт эзләрен йөрткән изге аманат. Анда маңгай тире түгелгән, фидакарьлекләр эшләнгән, истәлекләр уелып калган. Кеше үз ватанын кай вакыт исеннән, кай вакыт тавышыннан таный, кай вакыт аннан еракта булганда йөрәгендәге сагыш, сагыну белән хис итә. Ватан кешенең шатлык сөенечләре, кайгы сагышлары кирәк булса үз гомерен бирергә әзер булган урын. Ватан хукуклар гына бирми, ул шулай ук җаваплылык та йөкли. Ул яклауны, хезмәт ашаданлауны, бердәмлекне һәм хөрмәтләп саклауны таләп итә. Үз тарихыңны, мәдәниятеңне саклау һәм кирәк булганда фидакар булу ватанпәрвәрлек бурычлары. Чөнки ватан яшәү урыны гына түгел, яшәтелгән урын. Әйдәгез ватанга әйләнгән бер географик җирлеккә Газзегә күз салыйк. Бетон диварлар белән әйләндереп алынган, Урта диңгезгә караган, ләкин аннан хәтта диңгез дә күренмәгән бу тар җир кисәгеннән дөньядагы иң көчле тавыш ишетелә. 2023 елның октябреннән бирле Израиль башкарган геноцид шартларында шундый тавыш яңгырый. Мин Газзедән Бисан. Мин әле дә исән. Без монда һәм әле дә яшибез. Бу тавыш күп санлы халыкара бүләкләргә, шул исәптән Эмми һәм Пибоди премияларына лаек булган Фәләстин журналисты, активисты һәм документаль фильмнар режиссеры Бисан Оуданың тавышы. Бисан яңалыклар җиткерү белән генә шикләнми, ул үз халкының исән калу һәм ватаннарын саклап калу өчен көрәшен аңлата. Ул тонналаган бомбалар белән юкка чыгарылырга теләнгән Газзене видеолар, хикәяләр һәм хәтерләр белән тере тота. Исәнмесез, сезгә кыска гына хикәя аңлатам дип башлый ул һәр көн үз сүзен. Газзедә 2200 ел элек бер порт булган, Антидон порты. Басып алынганчы бу портның калдыклары 2010 елда ЮНЕСКОның беренче исемлегенә кертелде. 1948 елгы нәкъбага кадәр кичкенә генә агач портта булган. Икесе дә хәзерге портка бик якын булганнар. 1990 еллар ахырында фәләстиниләр хәзерге портны дөньяга чыгу юлы дип өметләнеп төзегәннәр. Ләкин 1970 еллар ахырыннан башлап Израиль балыкчыларга 6-12 мильдән артык ераклыкка чыгуны тыйды. Газзе порты еллар дәвамында күп тапкырлар бомбага тотылды. Ләкин иң зур җимерү 2023-2024 еллардагы геноцид вакытында булды.
Порт икегә бүленде. Меңләгән балыкчының кимәләре яндырылды, шелтәрләре батырылды. Хыяллар диңгез төбенә күмелде. Фәләстинлеләр тормышны яраталар ди Бисан. Фәләстинлеләр кошлар кебек, балыклар кебек ирекле, ләкин аларның диңгезләре камалышта, күкләре камалышта. Һәм ул өсти, бу бүгенге көннең хикәясе. Бисан Израиль тарафыннан җимерелгән һәр кыйммәтне, ватанның һәр корылмасын дөнья хәтерендә яңарта һәм һәр хикәядән соң ул булай ди. Без монда, без бер каяда китмибез. Без җимерелгән һәр корылманың яңадан торгызылуын телибез. Безне кызгануыгызны теләмибез, эшкә керешүегезне телибез. Бисан үз ватанын яшәтергә тырышучы бердән-бер кеше түгел. Бомбалаулар, ачлык һәм начар һава шартларына карамастан, фәләстинлеләр үз ватаннарын яшәтүне дәвам итәләр. Мәктәпләр бомбага тотылды, ләкин белем бирү дәвам итте. Хастаханәләр җимерелде, ләкин өмет сүнмәде. Табиблар укуларын тәмамладылар, гаиләләр үтерелде, ләкин тормыш дәвам итте. Күмәк туйлар үткәрелде, Газидәге тормыш каршылык күрсәтү белән бергә дәвам итте. Аларны тонналаган агулы дары калдыклары белән үтерергә тырышучыларга каршы торып, газилеләр игенчелекне дәвам иттеләр. Ватаннарын саклап калырга тырыштылар. Әгәр алар әз генә помидор, бәрәңге яки бөтнек тапсалар сөенделәр, чатырлары янында, бакчаларда яшелчә үстерделәр. Фәләстинлеләр эвакуацияланган һәр урынның истәлеген йөрәкләрендә сакладылар һәм чатырларын кырган һәр урынны матурларга тырыштылар. Фәләстинлеләр үз газапларына гына түгел, Ливаннан Йәмәнгә, Суданнан Сүриягә, хәтта Венесуэлага кадәр сузылган гаделсезлекләргә дә каршы чыктылар. Чөнки милли үзаң үз ватаныңны гына түгел, кешелекне дә яклау дигән сүз. Үзенә генә хас мәдәният һәм кыйммәтләргә ия булган Фәләстин халкы вәгъдә ителгән җир идеологиясына, ясалма ватан һәм ясалма милләт аңлаешына каршы үз иреге өчен генә түгел, дөнья тынычлыгы һәм намусы өчен дә көрәшә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Газзе ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелек тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Газзе ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек. Тапшыруларыбызны төгәлләр алдыннан кайбер хәбәрләр кыскача. Төркия ил башы Рәҗәп Тайип Эрдоган 15 июль демократия һәм милли бердәмлек көне уңаеннан 15 июль Төркия гасырының бәйсезлек декларациясе исемле мәкалә язды. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Украинага сәфәр ясый. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән сау булышабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.